Assalamu алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән кабат бер хәдискә бер җавап тапшыруы. Көннәрдән бер көнне Аллаһның илчесе янына бер кеше килә һәм: "Я Расулуллаһ, кешеләрнең иң яхшысы, иң дәрәҗәлесе кем?" дип сорый. Пәйгамбәребез: "Иң яхшы әхлагы булганы" дип җавап бирә. Әлеге кеше янә сорау бирә: "Я Расулуллаһ, кешеләрнең иң акыллысы кем?" ди. Аллаһның илчесе бер вакытта да үлемне исеннән чыгармаган һәм үлемнән соң булачак вакыйгаларга, кыямәт көненә, ахират тормышына әзерләнүче кеше дип җавап бирә. Пәйгамбәребез безгә кешегә өстенлек бирә торган әйбер, ислам дине булуын хәбәр иткән. Шул ук вакытта ул исламның төп күрсәткече булып, күркәм әхлак торуын билгеләгән. Хадисләрнең берсендә ислам ул күркәм әхлак дип әйтелә. Хакыйкатьтә, ислам диненең төп максаты да камил әхлакка ия булган шәхесләрдән торган җәмгыять төзү. Bir konuma gelmiş, fertlerden meydana gelen bir toplum inşa etmek olmuştur. Безнең пәйгамбәребез дә мин әхлакны камилләштерүне тәмамлау өчен җибәрелдем дип әйтә торган булган. Күп кешеләрнең хәбәр итүенчә, ул үзе холкы, әхлагы һәм гамәлләре буенча кешеләрнең иң яхшысы булган бит. Сөекле пәйгамбәребезнең яшәү рәвешенә, әйткән сүзләренә игътибар итсәк, biz аның югары әхлак һәм аның әһәмияте, кирәклеге хакында бик күп тапкыр искә төшерүен, бу хакта матур итеп насихат кылуын күрәбез. Аллаһның илчесе әлеге мәсьәләне мин әхлакны камилләштерүне тәмамлау өчен җибәрелдем һәм кешеләрнең иң лаеклысы күркәм әхлак ияләре дип аңлаткан. Әлбәттә, бу Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең әмре буенча шулай эшләнә. Коръән шәриф безне Рәсүлебездән үрнәк алырга чакыра. Чөнки ул кешеләрнең иң яхшысы, иң күркәм әхлак үрнәге. Хәдиснең икенче өлешендә кешеләрнең иң акыллысы һәрвакыт үлемне истә тотканы һәм бу дөньяда мәңгелек тормыш өчен әзерләнгәне диелә. Дөрестлектә, бу урында пәйгамбәребез безгә тынычлыгыбызны ала торган үлемне ешрак искә алыгыз дип әйтергә тели. Без бер кайчан да үлем хакында онытмаска, ахират тормышына әзерлек алып барырга тиешбез. Безнең җәннәткә эләгүебез, турыдан-туры кылган изгелекләребез, иманыбыз һәм күркәм әхлагыбызга бәйле. Җәһәннәмдә дә һәр кем үзе алып килгән уттан башка ут булмас. Мәңгелек тормышка әзерлек булып, камил иманга ымтылу, гыйбадәтебездә ихлас булу, туры юлдан бару һәм күркәм әхлакка нигезләнгән яхшы гамәлләребез торыр. Шуларны аңлап яшәүче кешеләр бик бәхетлеләр. Шушы хисләр белән мин сезне кабат чын күңелемнән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.